Кем соң ул бер карында яткан кардәш? Әйе, ул җаныңны изгән, күңелеңнең түреннән бер кайчан чыкмаган, йөрәгеңдә олы урын алган иң якын һәм иң кадерле кешедер. Бүген безнең өчен шундый сөекле һәм газиз булган кешеләрнең берсе апабыз Рәйсә Мәсум кызы Агрусева үзенең 60 яшьлек юбилеен каршылый, дип язганнар Иске Кулатка эшчеләр поселогыннан сеңлегез Фәзилә, тормыш иптәше Мөстәким, кызы Гөлшат гаиләсе белән, шулай ук Сызрань шәһәреннән һәм Яңа Бединга авылыннан Батыршыннар гаиләләре. Гаиләбез күгендә әниебез Марифәт, әтиебез Мәсумның 4 балалары арасында 3нче булып сөекле апам якты дөньяга аваз салды. Барыбыз арасында да үзенең бик төпле, тормыш җанлы булуы белән аерылып торды. Ул һәммәсен дә аңлап, тыңлап, үз фикерен чыгарып сиңа туры юл күрсәтә алучы булды яшьли ук. Кызганычка каршы, туган йорт, туган туфрак, туган нигез инде күптән ятим. Әти-әнинең балалары кышлардай читкә очып китеп таралыштык. Алар үзләре дә мәңгелек дөньяга китеп бардылар. Шуңа бүген апабыз гаиләдә иң олыбыз урнысында. Әнкәйдәй ягымлы, әткәйдәй кырыс була белә вакытында. Күңелне азрак кына аның бездән ераграк яшәве ымсыта. Гаиләсе белән яшьли ук Мәскәү шәһәренә күчеп киткән иде. Аның гаиләсе дә сокланырлык. Җизнәбез күрше авыл егете Агрусев Фәрит Абдулович белән алар матур гомер юлы уздылар. Фәрит Абдулович гомерен полиция эчке эшләр бүлегендә хезмәт итүгә багышлады. Капитан дәрәҗәсендә отставкага чыкты. Әти-әниләренең үрнәгендә гаиләдә олы горурлык булып 2 уллары үсте. Өлкән уллары Рафаэль әтисенең үзеннән атлап шулай ук полиция эчке эшләр бүлегендә подполковник дәрәҗәсендә хезмәт итә. Бүген полиция подполковнигы Рафаэль Агрусев Россия Эчке эшләр министрлыгының Идел буе федераль округы буенча идарәсенең аеруча мөһим эшләр буенча өлкән оперуполномоченные. Яраткан тормыш иптәше Галия белән 3 матур балаларын үстерәләр. Сабина, Сафина һәм Риан әби бабаларының татлы җимешләре. Улы Руслан тормыш иптәше Гөлназ белән шулай ук аларга сөекле оныклары Раянны бүләк иттеләр. Олы байлыклары булган бар оныкларын да алар кадерләп, сөеп үстерешергә ярдәм итәләр. Русланыбыз бүгенге көндә Украинада барган хәрби операциядә хәрби фельдшер буларак хезмәт сүрә. Аңа исән-имин әйләнеп кайтырга телибез, барыбыз да бик көтәбез. Апабызга кайтканда без аның һәр ягын да сыйфатлап, иң әйбәте дип әйтер идек. Ул олы хәрефтән кеше, барчабызга да бар яклап та хәленнән килгәнчә ярдәм кулын суза. Ул чын кардәш, апа, тугрылыклы хатын, яраткан әни һәм газиз әбекәй дә. Барыбыз да без аны яратабыз, олылап хөрмәтлибез. Сөеклебез, матур юбилеең көнендә барча изге теләкләр сиңа дип агылсын. Син матур атлаган гомер юлларың өчен мул һәм бәхетле көз каршыларга лаексың. Жизни белән алда да парлы канат кагыгыз. Баланыклар сезне шатландырып, сөендереп кенә торсыннар. Җан тынычлыгы, имин көннәр сезгә. Еш кына кунакка кайтуларыгызны көтеп калабыз. Без сезне бик яратабыз, кадерлеләребез. Рәйсә апабыз каршылый матур туган көннәрен, шатлык өстәп бу дөньяга аваз салган мәлләрен. 60 диеп борчылма син, бу бит күп түгел әле. Кадер-хөрмәткә төренеп яшә дә яшә әле. Сокланырлык гомер юлы үттең тап тидермичә, яшә алда да апабыз картлыкка бирешмичә. Сине һәр вакыт күрергә без бик шатлар булабыз. Бәйрәмеңдә барысы өчен рәхмәт әйтеп куябыз. Хөрмәтле Рәйсә Мәсумовна, юбилейлы туган көнегез мөбарәк булсын. Алда якыннарыгыз юллаган музыкаль бүләкне дә кабул итеп алыгыз. Бәхет шатлыкларга күнде язмыш мин бит сине, белгәне күптәннән бергә үрдек, сүтелмәслек итеп туганлык җепләр гөлләрдән. Икәүбез бит кешелек икәү булганда, без бит икәү юк
жерден Бабам дейіп дәшем битмейді Шатлықларда, орда қойғыларда Бәқітлі біз екеу болғанда Миңа бәхет бүләк иткән тормыш ярый җиргән Сине тугансың язмышыма Шиксез рәхмәтләрем Син сердәшем, дустым, туганым Икәүбез бит көчле икәү булганда Без бит икәү якын туганда Син сеңеле кеше миңа бу җирдән Бабам дейіп дәшем бит миндә Шатлыкларда, уртак кайгыларда Бәхетле без икәү булганда Җырлар моңнар безне нык бәйләгән бер теләкләр Уйлар, хыяллар очар өчен Бәхет күкләрендә чын дуслыктан канаты куйганнар Икәүбез бит көчле икәү булганда Без бит икәү якын туганда Син сеңеле кеше миңа бу җирдән Бабам дейіп дәшем бит миндә Шатлыкларда, уртак кайгыларда Бәхетле без икәү булганда Бәхетле без икәү булганда Икәүбез бит көчле икәү булганда Без бит икәү якын туганда Син сеңеле кеше миңа бу җирдән Бабам дейіп дәшем бит миндә Шатлыклар